Карыйбыз жирактан карагач, машина килгән урам башында көтеп торам. Менә 2 машинаны хәзер менә шулай җибәрдек. Казанның Коры елга бистәсем Челюскин урамы буйлап моңа кадәр 2 якка хәрәкәт итеп булган. Хәзер авыррак. Кар басканнан соң юл шул кадәр тарайган, бер-береңне көтеп торып кына узырга туры килә. 2 яклы урам булырга тиеш менә бу. Бер мәртәбәдә килеп чистартканнары юк безнең. Что менә бу Челюскин урамы, Челюскин Черкасовга төшә. Черкасов урамы вообще северный поселок белән Сухая реканы туташтыра торган бер урам ул. Разъехаться можно со встречной машиной, если есть карманы. Ян якта чистартылган урыннар булса, каршы килгән машинаны уздырып җибәрер идең әле. Шундый урыннар гына да юк бит. Менә кара каршы басып көтеп торырга туры килә. Подъезжают с этой стороны, подъезжают, и все оказываются запертыми. Җирле халык тырыша шәһәрне кардан арындырган вакытта авиатөзелеш районы турында бөтенләй онытканнар бугайдылар. Нәтиҗәдә бистәләрдә чакрымнарга сузылган бөкеләр. Иртә кичкенә түгел, көндездә автобуслар тукталышка якын килә алмый. Балалар мәктәпкә, әти-әниләре эшкә соңга кала. Кичә Тимофей Немцевның кызы 3нче дәрескә генә барып җитә алган. Автобус идет с опозданием всегда. Автобус һаман соңга калып килә, бу аның йөртүчесенең гаебе түгел, юл шундый. Урамнарны кардан чистартмыйлар, шуңа бөкеләр хасил була. Эшкә машина белән барырлык түгел. На работу выехать тоже невозможно. Сегодня автобус из Борисоглебска, он выезжает. Бүген Борисоглебская бистәсеннән мәктәп автобусы 7 туарга 10 минутта кузгалырга тиеш иде. Балаларны аларга килергә соңлады. Укучылар чаңгыларын тотып күпме басып тордылар. Туңып беттеләр. Мәктәпкә ничәдә барып җиткәннәрдер білмим, тик беренче дәрескә өлгермәгәннәрдер инде. Школа, я не знаю, когда они приехали, наверное, не раньше, чем ко второму уроку. Мәктәпкә кадәр җәяү барып җитүдә гүр газабы ди әти-әниләр. Тротуарлар кар астында. Шуңа автомобильләр йөри торган юлдан атларга туры килә. Вот у меня ребенок ходит с северного поселка, там нереально пройти. Вот Минем балам төньяк бистәсеннән кадәр мәктәпкә йөри, анда узарлык түгел. Менә үзем дә шул юлдан килдем. 2 машина кара каршы очрашса, балаларга кар кирте эчендә басып торырга туры килә. Ходить невозможно, Җәяү йөрер урын булмагач, моннан барга туры килә инде. Хәлне хәрәкәт итә алмаучы машиналар да катлауландыра. Әйтик, менә бу урамда бүген иртәдән үк батып калган йөк автомобиле тора. Вторая сегодня в 3 часа, получается, утра застряла. Вот сейчас ее... Әле иртән генә эшләр тирәсендә генә батты. Ана башка йөк машиналары белән тартырып чыгарга тырыштылар. Тик булмый, чөнки юлда кар күп. Шундый батып калулар сәбәпле Казанда азык-төлек кибете киштәләре дә һаман буш. Һәм Татарстанның сәнәгать һәм сәүдә министрлыгында хәбәр итүләренчә, атна ахырына вазгыять тотрыкланачак. Бүген без Яруллин урамындагы бер кибеткә кереп карадык. Монда сөт ризыклары юк, ипи һәм җиләк җимеш аз. Монысы Кыпылов урамындагы супермаркет. Биредә барлык төр товарлар да бар. Во вторник проводилось совещание с торговыми... Сишәмбе сәүдә челтәрләре вәкилләре белән җыелыш узды. Андалар 26-27 гыйнварга барлык киштәләрдә товарлар тулысынча булачак дип ышандырды. Ягулык салу станцияләрендәге вазгыятьне дә күзәтеп торабыз. Бүген 3 заправканың икесендә ягулык бар. Берсендә 92 маркалы бензин һәм дизель ягулыгы юк. Хезмәткәр хәбәр итүенчә 92лесе кичә үк биткән. Заправка бар. Әмма ләкин ул заправка эшләми күп вакытта. Киләсең, анда ябык, анда конусларны куялар и анда борылып булмый. Шуңа күрә икенче җирдә заправляться кирәк. Появился бензин, все восстановилось, все нормально. Шулай итеп, хәзергә кар бураннар тормышын иң катлауландырган халы бул бистәләрдә яшәүчеләр. Аларның әлегә өмете бер, киләсе атна башына булса да урамнарны кардан чистартсыннар иде диләр. Рания Абдрахманова, Алия Сабирова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы.